Әссәламәгаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтү, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Фикер тапшыруы. Без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес һәм бер фикер, ә калган, әлбәттә, тапшыру дәвамында билгеле булыр. Бүгенге тапшыруда катнашалар. Дини фикерне тәкъдим итә. Мәркәзебезнең Рамазан мәчете имам-хатыйбы, телеканалыбызның якын дусты Солтан хәзрәт Морадыймов. Әссәламәгаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтү, хәзрәт. Вә алейкум ассалам вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Дөньяви фикерне тәкъдим итә популяр җырчы Ришат Фазлыйәхмәтов. Хәерле көн, Ришат. Хәерле көн. Әссәламү галәйкүм дияргә кирәк име? Вә галәйкүм әссәлам. Мине утыртып куйдыгыз менә теге ике якта ике фәрештә сыман. Ничегрәк хис итәсең үзеңне? Аллага шөкер, бик әйбәт, атмосфера яхшы, студия шундый нурлы, әңгәмә дә яхшы булырга тиеш дип ышанып каласы килә. Амин. Без инде, хөрмәтле фикердәшләр, тапшыруыбызны гади генә сораудан башларга күнеккән. Кәефләрегез ничек, Ришат? Кәефләр, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Әлхәмдүлилләһ. Иҗат эшләре гөрлиме, әйбәт кенәме? Иҗат эшләре гөрли, менә яңа концерт программасы быел әзерлибез, шул концертка әзерләнү. Хәзер бит малай тамашачыны шаккаттыру да бик кыен. Шаккаттыру күбрәк инде без бит инде, ничек дип әйтим, безнең концерт тынычрак. Тынычрак, бездә теге пәри туе юк. Сикереп биемибез без. Матур гына мәгънәле җырлар җырлыйбыз, халыкка күңеленә керерлек итеп, теге дөрес җырлар җырлыйбыз, дөресрәк әйткәндә инде. Син гел әйтәсең бит инде, мин шоумен түгел, мин тавышым белән генә шаккаттыра алам. Чынлап та тавышың белән шаккаттырулар матур, шундый иҗатлар насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә нәрсә бүләк иткән, мин шуның белән үземнең үземдә булган әйберне халыкка җиткерергә тырышам. Сүз дә юк. Уңышлар сиңа, Ришат. Хәзрәтебез, хәзрәтебез, сездә ничек хәлләр? Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Аллаһ Тәгалә изгелектә, игелектә, менә монда нурлы йөзләрне күреп, сезнең белән янәшә утыру үзенә бер зур шатлык. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә шушы шатлыклардан, бүләкләрдән һәм барча Аллаһ Тәгаләнең тормышыбызда бирелә торган нигъмәтләрдән аермасын, Алла бирсә. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр, җавапларыгыз өчен. Шушындый әлхәмдүлилләһ дигән ноктада тапшыруыбызның беренче өлешенә, танышу өлешенә күчик әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, безнең танышу өлеше оригиналь рәвештә башкарыла. Кеше үзе турында үзе таныштырмый, ә аның гомер буе шөгыльләнгән шөгыле турында янәшә утырган фикердәше үз фикерен белдереп китәргә тиеш. Хөрмәтле Ришат, янәшәңдә инде безнең мөхтәрәм имам хәзрәтебез Солтан хәзрәт Морадыймов утыра икән, дингә мөнәсәбәтеңне белеп китәргә теләр идек. Нинди мөнәсәбәт синдә бүгенге көнгә дингә? Рәхим ит. Дин минем өчен бик зур урын алып тора тормышымда. Беренчедән, мин Аллаһ Тәгалә ышана торган кеше. Икенчедән, мин динне үзебезнең, Аллаһка шөкер, мин сөенәм мөселман динендә туганыма. Менә дин ул безнең дин, мөселман дине. Иң беренче дин дип әйтик, бөтен диннәргә карата иң беренче чиста, пөхтә, кешене дөрес юлга өнди торган. Аллаһка шөкер, менә мин дин ягына караганда, мин бик карыйм, менә ни. Мәчеткә менгәндә дә мин киемнең яхшыларын сайлап, матурларын сайлап киенеп менәм. Субханалла. Тәһарәтләнеп, Аллаһка шөкер. Менә динне бик хөрмәт итәм, динне беренче урынга куям мин. Хәзрәтебез, янәшәдә популяр җырчы утыра, сәхнә эшчәнлегенә, җыр сәнгатенә мөнәсәбәтегез нинди? Әлбәттә, ул иҗади эш, әйе, бик күп кешеләр, кешенең күңеленә бит төрле юллар белән юлны табып була. Кемдер инде артистлык белән куллар болгата-болгата, җырлый-җырлый, бии-бии, мәсәлән, кемдер мәгънә белән, хикмәтле сүзләр белән. Менә сезнең дә, Аллаһка шөкер, иҗатыгыз кешеләрнең, бик күп кешеләрнең күңеленә җылылык бирә, Аллаһка шөкер. Аллаһ Тәгалә киләчәктә дә шулай ук җыр аша кешеләрне ике дөнья бәхетенә ирештерә торган олуг вазифаны мөкәммәл дәрәҗәдә уздырырга, алып барырга һәм инде шушы олуг вазифаны үтәргә насыйп әйләсен. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр, танышып уздык бугай, ә без инде акрын гына тапшыруыбызның төп өлешенә, тагын да кызыклырак фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез, хөрмәтле фикердәшләр. Бүгенге тапшыруга тема иттереп, дөреслек һәм ялган темасы алынды. Менә шундый капма-каршылык. Беренче сорауга рәхим итик. Дөреслеккә булышыйм дисәң, ялган сүз белән дус булма, ди халкыбыз. Дөреслек белән ялганның чиге бармы? Хәзрәт, изге бисмиллах сүзеннән сездән башлап китик әле мөмкин булса. Дөреслек белән ялган чиге бармы аларның? Ул теге дөреслек, ул хаклык. Хәтта пәйгамбәребезнең хәдисен менә күңелемә шушы хәдис бик хуш килә. Пәйгамбәребез әйтә: Аллаһ Тәгаләгә алып бара торган юллар бик күп. Әйе. Менә чын хакыйкый мөселман кеше ул дөреслек юлын һәр вакытта, һәр даим сайларга тиеш. Нихәтле ялган юлы баллы, татлы, күркәм, ямьле күренсә дә, хаклыкны бәлки теге тозлы, әче булып тоелса да, хаклык юлын сайларга тиеш, чөнки дөреслек ул яһди иләл бирри, изгелеккә якынайта, Аллаһ Тәгаләгә якынайта. Һәм биррун, ягъни изгелек, яхшылык җәннәткә алып бара. Ул ахирәттә җәннәт турында түгел, хәтта бу дөньяда дагы җәннәт турында сүз бара, ягъни рәхәтлек, иминлек, тынычлык. Тукта әле, минем ялганлыгым, аннары ялган сүзләрем, минем ялган гамәлләрем, мәсәлән, аннарысы миңа зыян китермәс микән дип куркып яшәр урынына дөресен әйтәсен һәм инде шушы дөреслек белән яшисен. Менә монда барганда бер мисал искә төште. Без мәктәптә кросс чабадырыйк. Безнең арабызда бер ялкау егет бар иде, яхшы, теге спортивный. Ул сөйләште анда флажоклар белән тора, басып тора торган егетләргә, әйдә мине уздырырсың, мин тегенә кисеп, нитеп, теге чапмыйча, жал итеп генә, ух, ух, чаптым дип, теге тирләп чыгырмын. Һә, бу сөйләште, чабып чыкты. Иң соңында бу бераз теге иртәрәк чабып чыккан. Бу теге чапмас өчен дип шушы хәйләкәр ялган сүзен эшләде дә, гамәлен эшләде дә. Иң соңында бу мәктәпнең иң абруйлы чабучы булып теге республиканский соревнованиегә дип моны билгеләп куялар. Һәр көне чабырга туры килә монарга. Бу арып бетеп, әле мәктәптә дә укырга кирәк. Иң соңында соревнованиегә барып, иң актык урынны алгач, бу нәрсәгә ялганладым инде дип чапмас өчен ялганлаган иде. Һәм иң киресенчә Аллаһ Тәгаләнең җәзасы буларак ай буе һәр көне чабырга туры килде монарга. Менә бит. Менә шундый хәлләр хәзрәт. Тормышта да шулай килеп чыга. Кеше ялганласа, аннарысын әче җимешләрен һәр көнне татып, ул бит әле бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бит көтә. Шунысы да бар. Чынлап та ялганларга курыкмыйбыз хәзер. Дөреслек белән шиге бармы дип шуңа күрә сорадым. Дөреслек белән ялган инде кушылып та бара кебек. Кеше ялганлаудан курыкмый башлады бүгенге дөньяда. Дөресен әйтеп сөйләшик. Күзгә карап ялганлыйлар. Күзгә карап ялганлыйлар, Ришат, бара диләр. Ришат, шуңа күрә сиңа хәзер киләсе сорау. Мин ялганласам, хатын тота мине, махым. Монысы әйбәт. Алдарга эләкмә, кәкре каенга терәтер, ди халкыбыз. Ялган белән очрашканың бармы? Рәхим итеп сөйләп кит әле. Безнең өлкәдә ялганлау бик күп. Адым саен. Ялганлау бик күп. Бер генә мисал китереп китәсем килә. Без бит инде күп абзыйларга барып җырлыйбыз, күпләр чакыра, күпләр инде без безгә нәрсә кирәк, безгә ярдәм кирәк инде, әйме. Без бит инде бай балалар түгел, әти-әниләр безнең колхозда эшләгән, без менә шуларның уллары шунда чыгып, Казанда образование алып, белем алып дигәндәй, шулай итеп җырлап йөргән кешеләр бит инде. Шул вакытта безне бит инде чакыралар абзыйлар, олы-олы кешеләр инде, әйтик инде, хәлле кешеләр. Әйдә, Ришат, кил әле безгә, безнең бәйрәм, без сезгә ярдәм итербез, тегеләй, былай дип инде чакыралар да. Менә шул вакытта җырлыйсың инде, күңел, чын күңелдән ышанасың бит инде. Без гади халык бит инде, татар халкы. Ышанып, җырлыйсың, нитәсең, икенче көнгә шалтыратасың, ул сине белми, кем я, кем әле син дип әйтә. Менә шулай, шундый әйберләр булганы булды. Бу инде бушка чыгыш ясау булып, Әйе, ялганлаучы кешеләр булганы булды күп. Бик авырдыр инде ул, ялган. Бер генә мәсьәлә әйтеп китәсем килә, гайбәт сөйлисе килми просто шул гына. Ниндидер үзеңә нәтиҗә ясыйсыңмы бу алдакчылардан инде, гафу ит. Үзеңә инде әзрәк. Бик авырдыр инде башта. Уйлабрак эшлә эшләреңне дип кизәтеп куясың инде үзеңне. Ниндидер дәрес бит инде бу сиңа. Ниндидер, әйе, дәрес аласың үзеңә алда көннәреңдә. Шулай өйрәнәсең инде, опыт җыясың. Тәҗрибә җыясың дөресрәге. Менә, Ришат, тагын дөньяда шундый бер кагыйдә дә бар, дөреслекне кайвакыт уен сүз астында әйтү дә яхшы диләр. Әз генә ялганга төреп дөреслекне татлы иттереп кешегә, фикердәшеңгә төреп бирү. Дөреслек артык ачы булса, аны татлы ялганга төреп бирү рөхсәт ителәме? Синең өчен бу рөхсәт ителгән гамәлме? Рәхим итеп әйтеп кит әле. Гомумән, кешене алдаларга кирәкми, ул дөрес нәрсә түгел. Ул алдалап йөрү, ул теге былай да әйтергә ярамый кешегә. Бар тегендә чәйнеген кайный дип кешене алдалап җибәрәсең бит инде. Чәйнек кайнай бит инде. Барып ялгыш шунда сөртенеп җыгылса, нитсә кеше ашыгып, нитеп, син бит виноват буласың. Матур иттереп, татлы иттереп алдалау, хәзрәт, ярамый торган гамәлме соң? Монда ничек карыйсың бит, һәрбер монда теге кагыйдә буларак кабул итеп булмый аны. Ялганларга өч урында ялганларга рөхсәт ителә. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассаламның хәдисендә әйтелә. Беренчедән инде сугыш вакытында теге сезнең кая анда отрядыгыз теге шунда анда теге инде агач астында качкан дип әйтмисең бит инде син теге юк белмим күрмәдем кайсы отряд дип дип теге син сугыш кырында алдарга теге рөхсәт бирелә хәтта. Аннарысын икенче ысул, икенче юл ул бигрәк тә менә ике кеше әрләштеләр икән. Монсы да, тегесе дә дус иде, араларына шайтан кергән, берсе теге араларын боздырган. Һәм син беләсең бит инде икесе дә теге бик эчендә, ничек әйтик, теге дуслык мөнәсәбәтне башлап җибәрергә бик риза. Әмма дә ләкин тегесе баштан беренче адым ясасын дип. Монысы әйтә, юк, мин олырак, тегесе яшьрәк, ул баштан ясасын дип. Хә тегесе гаеплерәк дип, мәсәлән, бер-берсенә беренче адым көтәләр. Син кара әле, шундый переживать итә, ул сиңа бик-бик каты теге бер нәрсә әйтмәсә дә, шундый менә синең белән мөнәсәбәтне яңадан башлап җибәрергә, аралашуны, теге арагызда булган низакларны төзекләндерү эшендә теге хезмәт итәргә теләге бар, бик нык дип әйтсән дә, мәсәлән, булмаса да, син, шулаймыни, кара әле, шылтыратыйм әле дип, син араларын матур итеп яңадан башлап җибәрсән һәм шунда синең теге ялган сүзе булса да, син аны хәерле булсын дип эшләсән, шул вакытта Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам рөхсәт итә. Һәм өченчесе, ул бигрәк тә менә иртүк бит инде теге иртүк тордың, иртәнге чәйгә утырдың, хатын монда теге жуылмаган, не накрашенный, сиңа тәмле иттереп монда ризыклар алып килде. Эй, матурым, шундый чибәр син дип әйтеп куйсан да, теге бәлки бик дөрес булмаса да, анын, әмма дә ләкин күңелен күреп, анын менә кәефен күреп, менә шулай ук җылы мөнәсәбәтне ныгыту юлында булсан, ул вакытта ир белән хатын араны да ныгыту юлында теге ул сүзне әйтсән рөхсәт ителә. Шул яктан шуңа күрә менә сугыш вакытында ике дусны дуслаштыру юлында һәм инде теге ир белән хатын мөнәсәбәтендә дә шулай ук инде мәхәббәтне ныгыту юлында шушы бераз генә матурлатып әйтсән рөхсәт ителә. Башка очракларда, мәсәлән, Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам сорадылар, мөселман кеше ялкау була аламы? Пәйгамбәребез әйтте, әйе, ялкау була ала. Куркак була аламы? Куркак була ала. Алдакчы була аламы? Юк. Пәйгамбәребез әйтте, юк ди. Юк. Минем өммәтемнән булмас дип килә. Ни өчен? Чөнки ул чир. Менә кеше алдарга ияләшсә, ул менә әкрен-әкрен үзе дә сизми тора, һәрбер сүз алдау сүзенә күчә башлый. Һәм башка аның матур, мөкәммәл сыйфатларын шушы алдау сүзе бетерә башлый. Берсе эшкә урнаша икән, резюме тутырган. Инглиз телен дә белә, француз телен дә белә, гарәп телен дә белә, монда IBM дә укыган, тегендә дә. Хәзер моны отдел кадров кабул итә инде, карый монда гариза, монда нәрсә генә белми бу. Кара әле, безнең генеральный директор да мондый дәрәҗәдә гыйлеме юк бит моның. Сез бит гади теге охранник урынына урнашасыз бит инде. Мондый теге сез бит генеральный директор бул теге булырга лаеклы мондый резюме белән. Берәр кимчелегегез бармы соң дип сорау бирде. Бар ди, бер кечкенә генә кимчелек. Алдарга бик яратам ди. Алдарга яратам. Менә шушы бер кечкенә генә кимчелек, алдарга ярату кимчелеге бөтен яхшылык сыйфатларын сыза да куя. Менә бит. Урыс әйтмеш, аферистлар. Шулай. Ришат, дөрес сөйләгән кеше ялгышмый диләр. Чынлап та һәрвакыт дөресен дә сөйләргә кирәк, тырышырга кирәк. Ничек дөресен генә сөйләргә өйрәнергә? Китап укысан, бит инде китапны теге кайбер кеше дөрес итеп сөйләп бирә алмый, шат-шат итеп. Ул алдамау үзенең чын күңеленнән сөйләнгән сүзләр бит инде. Ришат бит әле. Ялгышмыйсың бит инде. Андый кешене яратып та бетермиләр бит әле. Әйдә шуннан башлыйк. Алар андыйлар ышандыра белә. О, алар сиңа майлап, җайлап, тегеләй итеп алар. Алар менә чыннан да җылан сыман алар, җылан былай итеп керәләр. Чынлап та, мисал өчен, мәрхүм безнең галимебез Мөхәммәт абый Мәһдиевне һәрвакыт әйтәләр, туры сүзле, гадел кеше, яхшы кеше иде ул. Аның бөтен шәкертләре дә сөйли, ләкин туры кешене кемдер яратып та бетермәскә мөмкин. Дошманнары да җитәрлек булган диләр туры кешенең. Менә ничек яшәргә соң бу дөньяда дөреслек белән генә алайса, Ришат? Авыр инде, име? Туры кеше дип инде, туры кеше, туры бәреп әйтсәк, бер кешегә бер кеше яратмый туры кешене. Менә шул дөрес кешене яратмыйбыз. Шуннан соң инде вакыт узгач, ул туры кешене хөрмәт итә башлыйлар. Бар да бер. Вакыт узу кирәк, име? Вакыт узу кирәк ул. Вакыт бар да вакыт әйтәләр бит, вакыт дәвалый дип. Юкка гына әйтелми бит инде, вакыт дәвалый. Һәр кешене дәвалый вакыт. Шуңа күрә кайдыр тынып калырга кирәк, кайдыр әйе диергә кирәк инде ул. Мин дөрес әйткәндә, мин дә кайбер вакыт дөрес яшәп бетермим. Булды төрле вакытлар, хәрәмгә кергән вакытлар да булды, тегесе дә булды, бусы да булды, яшерен батырын түгел. Бу тормыш Аллаһ Тәгалә сыный, шайтан бутый. Бар да бер андый хәлләр булды. Дөрес юлдан йөрмәгән вакытлар. Син үзең күбрәк дөресен сөйләргә тырышасыңмы бу тормышта? Мин үзем дөресен сөйләргә тырышам. Әйтәм бит, мин бер нәрсә ялганлый башлыйм икән, хатын сизә мине. Син ялганлыйсың ди. Менә аңа рәхмәт, име? Аңа рәхмәт. Хатын белән пар килгәнсез икән, Аллага шөкер. Бәхетегез бар, Аллага шөкер. Менә шулай шул хатыннар кеше итеп йөртә. Хатын бит ул иң яхшы көчле укытучы ир кешегә. Менә теге шулай дәресли торган, дөрес юнәлеш бирә торган хатынның янәшә булуы ул бик зур бәхет, шуңа күрә бәхетле, Аллага шөкер. Әле без менә бармакны гына киссәк тә ничек авырта. Алар бит бала таба име? Ничек түзә? Менә хатын-кыз, хатын-кыз субханалла име? Әле без бармак киссәк тә теге ир заты, ай авырта, авырта дип йөрибез. Ришат, бер мәзәк исемә төште. Фильмга төшеп ята идек. Сериалда Әлмәт театрыннан данлыклы актрисасы килде һәм безнең режиссерыбыз, данлыклы Нурания апа Җамали аның белән сөйләшә. Я, ничек соң хәлләрең гаиләдә? Минем бит, Нурания апа, өч малай, өч бала инде синең гаиләңдә име, ди. Нурания апа, аның бит әле дүртәү, аның бит тегесе дә бала бит әле, мужигы да, ди. Мужик әле без хатыннарсыз, аяксыз, кулсыз. Шуңа күрә рәхмәт аларга. Хөрмәтле хәзрәтебез, сездән дә сорап китик инде, ялган белән еш очрашасызмы? Һәм ничек ялганга каршы көрәшергә ул? Дин бу турыда берәр сүз әйтәме? Ялган ул бөтен җирдә бар ул. Кешенең эчке халәтен күрсәтә торган бер сыйфат. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам хәдисләренең берсендә әйтә, кеше бер ялганлый, икенче мәртәбә белән ялганлый, аннары өченче мәртәбә ялганлагач, әкрен-әкрен аның калебе карала башлый. Иң соңында хәтта юктабу гиндаллаһи кәззабан. Хәтта бер шиге җитә ул чигенә һәм анарга печать сугыла. Кәззәб, алдакчы. Ни өчен? Чөнки кеше алдый-алдый, иң соңында үз-үзен дә алдый башлый ул. Үзе дә шушы алдау сүзенә ышана башлый. Ышана башлый ичтән. Безнең малайлар вакытында бит инде авылда чабып йөрибез, телевизор да бөтенебездә юк. Берсе чыга да мактана, безнең телевизор бар һәм Денди бар. Уйнарга, компьютерный теге уеннар, ниләр. Чыгып шундый матур итеп сөйли, без авызына карап, о, шулай без телевизорда күрмәгән кеше бит инде. Бер заман, хәзер бер ярты ел безне шулай теге алдап җирде, җирде, җирде дә бу. Иң соңында су эчәргә кердек өенә. Без инде тизрәк як-якка карыйбыз, кайсы җирдә монда Денди, кайсы җирдә монда телевизор микән. Карыйбыз, телевизор да юк моның инде. Һәм моннан сорыйбыз, Илнур, карале, каясын бу? Теге, бу борылып әнисенә, кая безнең телевизор дип сорый. Әнисе әйтә, син нәрсә, улым, теге егылдыңмы? Бездә андый нәрсә юк иде бит. Теге, как юк дип үкереп җылап куймасмы? Үкереп җылый, истерика китте моның. Бу ышана, анарга анасын теге берничә көн авыртып китте бу. Теге үзе алдый-алдый, матур иттереп, теге аңлатып, сөйләп, теге хыялларыннан иң соңында үзе ышанды икән. Бу шундый дөнья корган инде үзенең баш миендә. Үзенең теге өендә компьютер бар, вот теге аның телевизоры бар, дендисы бар дип, үзе дә шунарга ышана башлады. Менә шушы әйбер бар. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә Коръәндә әйтә: сез кешеләрне алдый аласыз, әйе. Хәтта үзегезне дә алдый аласыз, әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләне алдап булмый бит. Аллаһ Тәгаләне алдап булмый. Аллаһ Тәгалә алдында, әгәр дә сез шушы алдау орлыкларын чәчтегез икән, аның чәчәкләре, аның җимешләре, иң соңында әче җимешләре тормышыгызда, бәлки бүген килмәсә дә, бер 10 елдан, 50 елдан яки ахирәт дөньясында әче җимешләре барыбер тормышыгызга кайтачак. Шуңа күрә вакытында тәүбә итеп, дөреслектә булсагыз, хәерлерәк. Чөнки пәйгамбәребезнең икенче ягы бар хәдиснең, хәтта кеше әче булса да, дөреслекне сайлыйм әле дип дөреслекне әйтә-әйтә, иң соңында Аллаһы Тәгалә хәтта юктабу индаллаһи сиддикан, ул дөреслекне әйтеп, иң соңында Аллаһы Тәгалә алдында күңеленә, йөрәгенә Тугры, ихласлы, Аллаһы Тәгаләгә якын булган бәндә дигән печать сугылыр һәм җәннәткә кертә торган сыйфатларның берсе булыр анын, иншалла. Алла бирсә, һәрберебезгә дә шушы төркеменнән, шушы сыйфатка ия булучылардан булуын насыйп әйләсен. Амин, рәхмәт, хәзрәт, амин, шулай булсын. Ришат, ни өчен ялганларга курыкмый ул хәзер кеше? Синең фикерең нинди? Курыкмый бит хәзер ялганларга. Хайран ялган күп дисең. Аллаһы Тәгаләдән курыкмый. Шуңа ялганлый. Ә нишләп курыкмыйбыз соң? Нишләп? Якыннарыннан курыкмый. Сәбәбе бар микән моның? Бер фикерләшеп алыйк әле. Сәбәбе. Бик күп кеше әйтә моны хәзер, әтиме, чынлап та өчебез бергә әйдәгез уйлашып алыйк әле, ни өчен ялганларга курыкмыйбыз? Ялганлыйбыз да куябыз кайвакыт. Чынлап та теге хәерлегә булсын дип, име? Кеше бит аның ахырын турында уйламый күбрәк. Менә сез китергән мисал, шулай килгәннәр, хәзрәт ди, безнең дәү әниебез больниста ята, оныгыбыз үлеп китте, ул бик яратадыр иде дәү әнине, дәү әни дә аны яратадыр иде. Хәзер үлде дип әйтеп куйсак, аны тагын авырайтып китә. Хәзер шулай иттереп әйтмәделәр. Бер көн, ике көн, анарысын өче, җидесе узды, кырыгы узды. Каясын минем улым, каясын күренми? Бер ярты елдан соң әйттеләр. Дәү әни аларга бик каты ачуланды. Сез теге, бәлки изге ният белән әйтмәсәгез дә, сез ди мине анарга ярты ел дога кылудан мәхрүм иттегез, беренчедән. Икенчедән ди, сез ди мине шушы теге саубулашу гамәленнән, аны озатып, кабер янында дога кылу гамәленнән дә мәхрүм иттегез. Мин сезне шуның өчен гафу итмәм, дип әйтеп дә куйды. Иң соңында шактый вакыт алар белән аралашмыйча туганнар кем менә теге юк, ярамый, әйтмәгез дип әйтүчеләргә каршы килеп, озак иттереп аннарысын хәзрәт, әйдә инде дәү әни безгә ничек булса да әйт инде, сине тыңласа тыңлар, безне тыңламый инде, ачуланды бит дип, алай булмый бит инде. Иң соңында инде вакыт узгач гафу итте, әмма дә ләкин шушы теге яхшылык нияте белән алдау сүзенең, ялганлау сүзенең аның барыбер җимеше, теге вакыт узган саен җимеше менә теге помидорлар, кыярлар утырткан орлыкларның җимешләре үскән кебек, аның әчесе дә үсә бара. Шулай. Ришат, ялганчыны дәвалап буламы синеңчә? Антивирус куярга кирәк. Бик авырдыр ул, әйме? Компьютерга куялар бит шундый. Ничек дип үз хатасында үзе өйрәнсә генә инде кеше. Шулай гына инде. Әйттең, әйтмәдең, ул аңламый инде аны. Үз хатасында үзе генә өйрәнеп, үз ялганына үзе ышанып, дөрес хәзрәт әйтмешли. Шунлык белән генә баш эшләп, Аллаһ Тәгаләдән куркып, үзе дөрес юлга гына басса инде, шулай гына дип уйлыйм мин. Әле менә бер тапшыру исемә төште. Фикер тапшыруының бер чыгарылышы иде. Солтан хәзрәт Морадыймов кунак булды, танылган җырчы Ринат абый Рахматуллин килгән иде. Нәфес турында сөйләштек, шулай бит, хәзрәт? Нәтиҗәдә ахырда Ринат абый да хәзрәт тә нәфесне авыртуга чыгарып калдырды. Бу нәфес ялганлау бераз гына якын төшенчәләр, ялганлау шулай да чирме ул, Ришат, һәм аны дәвалап буламы? Хәзрәт тә әйтте, кеше бер кереп китсә, ялганчы дигән печате мөһер сугылып та куела аның, ди. Теге чир дип әйтмәс идем мин, привычкадыр инде ул теге, привычка. Гадәт ул име? Гадәттер ул. Ул хәтле теге чирле кеше бит инде ялган ялмый. Мин уйлавымча, ул гадәт ул име? Мин шулай дип уйлыйм. Ә син, Ришат, әйткән Начар әшәке гадәткә керәдер ул. Дөресен сөйләргә өйрәндем мин хәзер, күбрәк дөресен сөйләп яшим дип, дөресен генә сөйләргә өйрәнү бик авырмы? Үзеңне шуңа мәҗбүр итү, нинди дәресләр кулландың? Сөйләп кит әле. Менә мин сәхнәдән дә гел дөрес сөйлим мин, булмаган әйберне сөйләмим мин. Мин булган әйберне генә сөйлим. Күп артистлар инде хәзер теге гайбәт булмасын, гыйбрәт өчен генә булмаган әйберләрне сөйлиләр. Матур итеп күпертеп тә имете шоу өчен кирәк бит. Сөйлиләр, кешегә шар өчен, кешегә ярар өчен. Нәрсәгә кешегә ярарга? Аллаһ Тәгаләдән куркырга кирәк беренче. Менә шундыйрак әйберләр дә бар. Мин дөресен сөйлим, Аллаһка шөкер, теге яшерен батырын түгел, эчемдә, тышымда минем. Әле син бит, Ришат, барыбер төркемеңдә бүгенге көндә 19 кеше эшли дидең. Җитәкче кеше, җитәкче кешенең алдарга хакы да юк бит әле анда. Сиңа карап торалар, зур абзый иттереп. Аларга бит концерт кабып чыккач, син бит инде теге әйтәсең, менә шуңа зарплата түлим. Менә хәле бирәм, шулай эшлим, барда бирәсең шуны. Язмышлары өчен җаваплы кеше, әтиләре. Алдаласаң бит инде алар сүз тарата. Гайбәт сата башлыйлар, шундый-шундый җырчы белән йөрмә, тегеләй әйтмә, болай әйтмә. Миңа нәрсәгә кирәк соң минем турыда? Бер уйласаң, кеше кеше теге син турыда сөйлиләр икән, ул синең гөнаһларыңны гына юалар дип әйтәләр инде. Но теге кешегә син үзен әйтәсең икән, үзен обещать әйтәсең икән, шулай эшлим, болай эшлим, болай эшеңне эшлә, җегет бул, мужик бул. Яхшы, рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр. Без акрын гына фикерләшү өлешенең финал соравына да күчтек. Хөрмәтле Ришат, хөрмәтле хәзрәт, сез тормышта никадәр еш дөресен сөйлисез һәм никадәр еш ялганлыйсыз? Әгәр дә инде берсе өстенлектә икән, сез бу юлга ничек килдегез? Яшермичә бу хакта сөйләшеп узыйк әле. Тамашачылар өчен дә бик мөһим. Хәзрәт, рәхим итегез. Хәзрәт буларак инде, әлбәттә, һәм инде мөселман кеше буларак, Аллага шөкер, дөреслектә булырга тырышабыз, Аллага шөкер, дөрес юлда һәм дөрес сүздә, тугры иманыбызга тугры камил гамәлләр белән һәм камил сүзләр белән яшәргә тырышабыз. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, иншалла. Амин. Хаталарыбызны, гөнаһларыбызны һәм җитезмәгән теге кимчелекле урыннарыбызны Аллаһ Тәгалә гафу әйләсен. Монда инде әлбәттә теге ялган сүзнең җәзасын белгәч һәм инде дөреслекнең савабын белгәч, әлбәттә инде дөреслек юлын гына сайларга сайлау юлында Аллаһка шөкер, менә безнең мәхәлләдә берсе безнең эшмәкәр металлург белән эшли. Һәм инде вәгазьне тыңлады да дөреслек турында, ялганлау турында. Анда кайбер җирләрдә ялган җирләре дә бар икән. Һәм ансыз булмый, бөтенесе шулай эшли икән. Теге менә бөтен рынок, теге ул беләсезме, теге мәзәктә кебек, кишерне 5 сумнан алам, 4 сумнан сатам, әле прибыль кала. Дип каян соң ул теге 5 сумнан алып, 4 сумнан сатып, теге киресенчә убытокка китергә тиеш. Еврейлар гына эшләргә мөмкин. Монда инде кайбер бизнесларда шулай килеп чыга. Бу инде авыр монарга барды, сөйләште, убытокка китеп, нитеп дөреслекне генә эшли башлады. Аның берничә филиалы булгач, бер филиалыннан ялгыш теге черный кассаны җибәрәләр монарга һәм основной филиалда ачыклана, менә күпме, мәсәлән, ничә миллионга монда урлаган булсак, алдап. Әйе. Әйе, заводны мәсәлән, шул ук суммага тиендә филиалда анардан ук алдап, урлап ятканнар икән. Бу килде дә, хәзрәт, карале ди, син бит вәгазьдә шуны сөйләдең бит, карале. Монда мин алдап яттым, мин дә монда алдап яттылар. Анын теге Аллаһ Тәгалә гадел һәм бөтен яктан сиңа шушы теге утырткан орлыкларның җимешләрен, әче җимешләрен, бәлки шушы кешедән түгелдер, башка яктан сиңа китереп куя. Рәхмәт, хәзрәт, җавабыгыз өчен. Ришат. Мин хәзрәт белән килешәм, монда мин бер сүз әйтә алмыйм. Син күбрәк дөресен сөйлисеңме, ялганлыйсыңмы? Әйттең, дөресен сөйләргә тырышам дип. Һәм бу юлга ничек килдең? Шул турыда да фикереңне белдереп кит. Мин теге кечкенәдән шундый булып үскәнмендер инде. Тәрбия инде беренче. Тәрбиядер ул. Әни минем әйтәм бит, мәктәптә эшләде. Гел директорга чакыралар, и шул директорга чакырып, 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 тәрбияләп үстергәннәрдер инде. Шулай итеп. Менә әти-әнинең роле. Чыннан да ялганларга яратмыйм бик. Ялганларга яратмыйм. Ул минем уйлавымча дөрес әйбер түгел. Шул. Яхшы, менә шундый нәтиҗәгә килдек, шундый фикерләшү өлеше булды. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләребез. Ә без акрын гына тапшыруыбызның төп өлешен, фикерләшү өлешен тамамлап, тапшыруыбызның тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешенә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, нәтиҗә өлеше менә шулай башкарыла. Хөрмәтле фикердәш үзенең янәшә утырган фикердәшенә сорау бирергә тиеш. Ул сорау фикердәшенең гомер буе шөгыльләнгән эшчәнлеге белән бәйле булырга тиеш. Ришат, сиңа инде билгеле бер күңелеңне борчый биргән дини сорауны Султан хәзрәткә яудырырга кирәк була, ә хәзрәткә инде сәхнә эшенә, җыр эшчәнлегенә бәйле бер сорауны Ришатка тәкъдим итәргә кирәк була. Ришат, рәхим ит, нинди сорау бүгенге көндә дини сорау, синең күңелеңдә җавап эзли, Султан хәзрәт сине көтә. Әйтте бит хәзрәт. Иртә белән хатын сиңа ашарга бирә бит. Бизәнмәгән, нитмәгән дип. Безнең диндә бит инде хатыннар ничек бизәлергә, бизәп йөрсә ярыймы, бизәп йөрергә ярамый. Әлбәттә, Шул гына хәтта мин сорау. Кирәк дә дип әйтер идем, иренә теге ансы хатын гына түгел, ире дә, ничек әйтик, үзен матурлатып, матур сыйфатлы, чиста ару киемнәр белән киенеп. Без бит инде теге башка чит кешеләргә кайвакыт затлы киемнәр киеп куябыз. Ә иребезгә яки хатыныбызга, әй, тишек штан да ярый инде монда теге, ул үзебезнеке бит инде, все свои дип теге уйлап куялар. Һәм шуның белән мәхәббәт кайвакыт сүнә башлый. Шуңа күрә инде без менә хатын белән өйләнешкә шундый килешү төзеп куйган идек. Теге мин аның тишек халатларын күрмим, ул минем теге тишек трикошкаларны күрми. Әһә, матур иттереп, сыйфатлы иттереп, тәмле хушбуйлар белән сибенеп, бер-беребезне өстен куябыз, бер-беребезгә хөрмәт күрсәтәбез. Шуңа күрә инде теге бер-береңне шулай хөрмәт итеп яшәсәң, мәхәббәт дә ул арта. Пәйгамбәребез әйтә, бер-берегезгә бүләк бирешегез һәм шуның белән мәхәббәтне арттырыгыз. Бүләкне биреп була матди бүләк, аннарысын сүз белән һәм шулай ук кыяфәт белән, үзеңнең менә матурлыгың белән, ул да бүләк. Хатын синең өчен бүләк, син дә хатының өчен бүләк. Бер-береңә елмаеп, якты йөзегез белән каршы алган саен мәхәббәтегез көннән-көн арта барып, инде чәчәк атачак һәм җимешләрен бирәчәк, иншалла. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Хәзрәтебез, сезнең Чәчәк аттыра кирәк Айса хатынны. Алла бирсә, Алла Хәзрәт, бирсә. Ришатка нинди соравыгыз бар? Ришат көтә, рәхим итегез. Менә күңелемә хәзер аралашкан вакытта шундый бер сорау барлыкка килде. Ничек шушы иҗади юлны сайладыгыз? Менә сез кечкенәдән бирле җырлыйсыз, шушы теге юнәлештә, шушы сәләтле юлны сайлауның төп сәбәбе нәрсәдә? Мин ничектер тугач та әти мәрхүм әйткән булган, бу малай җырчы булачак, Алла бирсә дип. Менә ничектер сизгән шикелле. 4 яшьтән җырлыйм, таракны микрофон итеп тотып, диванга басып, безгә инде безнең авылга күп шәхесләр киләдер, җырчылар, минем остазым да килгәне булды. Менә ничектер кереп киткән инде, мәктәп елларында төрле конкурсларда катнашып, бәйгеләрдә катнашып, беренче урыннар алып, гран-прилар алып, инде мин 2002 елда Путин елкасына бардым, Мәскәүгә хәтле. Анда чакырдылар мине кунак буларак инде. Ул елкада җырлау аркасында җырлап җиңеп шунда бардым. Шуннан китте, китте, китте. Андар инде 11 класс тәмамлагач, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кердем. Анда Салават абый Фәтхетдинов, безнең Салават Закиевич җитәклидер ул кафедраны. Шунда укыдым. Икенче курстан соң алып чыгып китте мине гастрольләргә. Син былай да тавышың бар, талантың бар, давай йөрмә, укып җырлый беләсең ди дә. Шулай итеп гастрольдән кайтып, экзаменнарны биреп, кайтып, менә шулай итеп беренче адымнарны зур сәхнәгә ясаткан кеше Салават абыйга рәхмәт әйтәсем килә. Менә шулай. Шулай җырлап киттем, әлеге тормышта инде халкыбызга үзебезнең җырларыбызны, моңнарыбызны бүләк итеп киләбез. Аллаһ Тәгалә киләчәктә дә шушы теге юлыгызда, шушы иҗади юлыгызда кешеләрнең күңелләренә ала белсә, шушы җылы хисләр, тугрык һәм бәхет юлына өндәүчеләрдән булуын насыйп әйләсен. Амин, шулай булсын, рәхмәт хәзрәт. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр. Без акрын гына тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Рәхмәт вакыт табып килгәнегез өчен. Хәерле, матур нәтиҗәле, имин эшләр булсын. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Без инде, хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә вакыт табып әлеге тапшыруны караганыгыз өчен рәхмәт әйтәбез. Ә бүгенге тапшыруда кемнәр катнашканлыгын кабаттан исегезгә төшерәм. Дини фикерне тәкъдим итте мәркәзебезнең Рамазан мәчете имам хатыйбы, телеканалыбызның якын дусты Солтан хәзрәт Морадыймов. Дөньяви фикерне тәкъдим итте популяр җырчы Ришат Фазлыәхмәтов. Ә без сезнең белән, хөрмәтле телевизор караучылар, киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.